Здравствуйте. Здравствуйте. Татарстан Дәүләт Советы бинасы холлы. Монда депутатлар, министрлар, төрле оешма җитәкчеләре. Геннадий Шмальның китабын тәкъдим итү тантанасына җыелучыларны беренчеләрдән булып Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Татарстан рәисе Геннадий Шмальның республикага килүенә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ул аны Советлар Союзы Россия үсешенә зур өлеш керткән шәхес дип атый. Үзе эшкә урнашкан чакта нефтче турындагы хатирәләре белән уртаклашты. Я только что приступил к работе правительства. Значит, конец 90-х годов, никому никаких интересов нет, все живут там какими-то приватизационными своими интересами. Вот была группа людей во главе с этим прекрасным человеком, которые говорили о будущем страны, о развитии нефтяной, газовой, нефтехимической отраслей. И, конечно, вот их голос до нас он дошел. Соңгы 25 елда Татарстан үсешен күз алласак, республика зур юл узды ди рәис. Бу газлаштыру, нефть химиясе комплекслары төзелеше, Таиф, Таныка проектларын гамәлгә ашыру. Әлеге юнәлештә сезнең сүзләр зур этәргеч булды ди Рөстәм Миңнеханов. Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә аның белән килешә. Этот человек всегда работал на шаг впереди по вопросам перспективным. И если бы с его участием не было такого прекрасного освоения такого месторождения Сибирско-Западной Сибири, наша страна далеко бы отстала в своем развитии. Китап ил шул исәптән Татарстан үсеше өчен дә күп санлы эшләр башкарган кешеләр турында. Геннадий Шмаль үзе Сибирдә газ табу урыннарына нигез салган, Уренгой, Помары, Ужгород газ үткәргече төзелешендә катнашкан. Чурдашларын без җирдә үз изебезне калдырган кешеләр дип саный. Это книга о моем поколении. Бу китап минем буын, узган гасырның 30-нчы елларында туган кешеләр турында. Мин аларны уйлап табучылар буыны дип атыйм. Чөнки кызыклы һәм катлаулы бурычлар чорында эшләдек. Бу сәнәгатьтәге яңа тармаклар барлыкка килү, яңа төбәкләргә нигез салыну еллары иде. Заместитель министр нефтегазостроя СССР булганда аның эшләре бик әһәмиятле сөйләп бетәрлек түгел инде. Бу ул вакытта төзелеш алып барды. Уренгой, Ужгород бына бу газопроводлар безнең территория Татарстан территориясында да үтә. Ул булмаса безнең республикада да бу беренчедән булып безнең республика газофицировался, газ кертик һәрбер йортка, ул булмасы. Геннадий Шмаль соңгы 25 елда Россия нефть-газы сәнәгатьчеләре берлеген җитәкли. Озак еллар дәвамында Татарстандагы нефть-газ химиясе форумында катнаша. Рани Абдрахманов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы.